Сәлем достым. Сәяхәт итү демәк яшәү дигән Ханс Кристиан Андерсон. Килешәсеңдер, біз сәяхәтебезне дәвам итәбез. Киләсе тукталыш Австралия. Австралия дөньядагы иң кечкенә континент. Тәрҗемә итсәк, көньякның билгесез иле дигәнне аңлата. Шуны әйтергә кирәк, Австралия дәүләте бөтен материкны били. Шуңа күрә аны утрау континенты диләр. Беләсең килсә, австралиялеләр дөнья картасын һәм глобусны үзләренчә төзегән. Өске якны аскы белән алмаштырган. Ягъни Австралия материге өске якта, ә Россия мәсәлән аста. Рәсәйдә төн якта салкын, ә көн якта җылы икәнен беләбез. Ә көнгөрәләр илендә киресенчә, җәй декабрь айларында башлана, ә кыш июнь айларында. Австралияга кыш көне барсаң, телисең икән кор бабай әвәлисең, теләсәң пляжда кызынасың, анда кор әс төшә. Җәй айларында яңгырлар күп түгел, гадәттә эссе көннәрдә кояшта пешү очраклары күп. Австралияга барыр алдыннан инглиз телен яхшылап өйрәнергә киңәш итәм, кирәге чыгачак. Австралия гаҗәеп тереклек дөньясына бай. Аларның арасында үрдәк борын, көнгөрә, ехидна, коала бар. Дустым, шуңа игътибар ит. Бу тереклек ияләренең күбесе башка материкларда очрамый. Тагын шунысы кызык. Австралия гербында көнгөрә белән М островы төшерелгән. Ни өчен дип уйлыйсыңмы? Чөнки алар артка таба атлый алмыйлар. Австралия халкы да һәр вакыт алга атлавын аңлатырга тели. Иң күп бер өркәшле дөяләр дә биредә. Хуҗасыз дөяләр ферма хуҗалыкларына да зыян салырга мөмкиннәр. Австралияның Динго коймасы дөньядагы иң узын коймаларының берсе булып санала. Аның узынлыгы 5613 километр. Ул материкның буеннан буена сузылган. Ул ни өчен төзелгән дип уйлыйсыңмы? Австралиядә күпләп сарык көтүләре булган. Алар хәзер дә бар. Материкта йырткыч Динго этләре таралган. Сарыклар алар өчен менә дигән азык. Шунлыктан җирле халык уйлаган да узын койма төзеп куйган. Дуслар, сез уги йомшак аяк киемне яратасызмы? Бик уңайлы да җылы да инде ул. Нәкъ безнең итекләр төсле. Җирле халык фикеренчә, бу аяк киемне алар уйлап тапканнар. Хәер, кем белгән инде анысын? Синең әле Австралияга күчүне теләгең уянмадымы? Алайса, алга таба тыңла. Австралияның иң танылган шәһәрен беләсеңдер инде. Ул Сидней. Анда опера театры, Харбор күпере урнашкан. Ә менә Австралияның баш каласы нинди шәһәр дигән сорауга җавапны күпләр белми. Алар Австралияның баш каласы Сидней дип уйлыйлар. Дустым, онытма, Австралияның баш каласы Канберра шәһәре. Синең Австралияга бер генә көнгә булса да барып кайту хыялың тугандыр. Менә күз алдыңа гына китер. Урамнарда эвкалиплар үсеп утыра, попугайлар очып йөри. Юл читендә опоссумнар йөри. Белмәгән булсаң, опоссум песи зурлыгында букчалы хайван. Гаҗәеп, шулаймы? Яки зур барьер рифы. Ул иң зур коралл рифы. Дайвинг белән шөгыльләнәм дисәң, бирегә кил. Мондагы гүзәллекне бер кайда да очратмассың дип курыкмыйча әйтә алам. Су астындагы ул диңгез хайваннары, ул үсемлекләр. Менә безнең милли спорт түрі көрәш. Ә Австралия халкы өчен ул крикет, йөзү һәм серфинг. Җирле халык өчен һәрбер шәһәрдә, мәсәлән, серфинг мәктәпләре, секцияләре бар. Сәяхәтебез ахырында тагын кыскача кызыклы фактларны атап үтәм. Австралиядә пляжлар саны 10 меңнән артык. Фрейзер дөньядагы иң зур кумлы утрау. Һәм ул кайсы илнеке дип уйлыйсың? Австралиядә төче су запаслары әз. Ил халкының күбесе башка җирләрдән күчеп килгән. Материкта маймыллар бөтенләй юк. Австралиядә җирле аборигеннарны очратып була. Аларның күбесе һаман укый, яза белми. Биредә Раштуа бәйрәмнәре җәй уртасыннан ук башлана. Австралия халкы законнарны сирәк боза. Шушы үзенчәлекләрне санап киткәч, бөтенләй башка ил, бәхетле халык дип уйлыйсыңдыр инде. Бәлки шуңадыр австралиялеләр озак яши. Хыялларга күмелеп синең белән сау булашам, дустым. Минем белән сәяхәт ит, хыялларыңны тормышка ашыр. Очрашырбыз!